بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah sadri ve yessir li emri ya rabbil alamin. Бүгінгі дәрісімізні бейік Аллах Субхану ва Тағала исімі білән бәйләп Бисмиллахир-Рахманир-Рахим деп ашып жіберәбіз. Һәм бүген безнең өйрәнәчәк темабыз тәнвинле тәшдид. Biz bu temаны инде өйрәнергә безнең өчен авыр түгел. Чөнки без инде монда тәнвиннең дә нәрсә икәнен беләбез, тәшдиднең дә нәрсә икәнен беләбез. Искә төшереп китик әле. Нәрсә соң ул тәнвин? Тәнвин ул сүз азагында килә торган сәкенле нун хәрефе. Нун сукуном, который приходит в конце слова, русча шулай яңгырый. Менә тәнвин. Әйттек, хәрефти, аның өстендә менә шундый тәнвин, һәм менә монысы әлиф. Бу тәнвин фатха. Хәрефти azağında менә шушындый ике параллельсызлар, бу тәнвин кәсра. Һәм менә булай була тәнвин дамма. Монысы эн, ин, ун. Хәзер инде искә төшерәбез, нәрсә соң ул тәшдид? Тәшдид ул ике хәрефне икеләтеп уку дигән сүз. Мәсәлән, нинди дә булса хәреф тора ди. Ул хәреф өстендә шадды билгесен куялар да, һәм шушы хәрефкә басым ясап, без икеләтеп укырга тиеш булабыз. Менә карап китик әле бер сүзне алабыз. Менә алдык без Rabbi дигән сүзне. Rabbi дигән сүзнең б хәрефендә менә монда шадды куелган. Шушы шадды астында без ике хәреф икәнен беләбез. Берсе аның сәкин белән, икенчесе кәср белән. Rabbi. Һәм менә шушы сүзнең шушының азагына, кәср астына тагын бер бәләкәй генә шушы кәср кебек сызык куябыз да. Ул безнең Раббингә әйләнә. Раббин. Biz әйттек бит инде, тәнвиннәр безнең алар һәр вакыт сүз азагында гына булалар. Һәм менә шушы ике сүз азагында ике безнең билгебез шадды белән тәнвиннәр бергә очрашырга мөмкинләр. Менә бу сүздә алар очраштылар. Б хәрефендә менә шадды да тора, тәнвин дә тора. Раббин. Тагын бер сүзне карыйбыз. Раб. Менә бу сүз Раббу. Üstüne tağın bir şuşunu eğlendirip tağın bir ötürünü koyabız da. Ol indi Rabbun bula. Менә şuşu B harfi üstünde bizning uçraştılar şaddı da uçraştı tenvin. Bir harf üstünde iki bilgi uçraştı. Hazır indi şuşu temаны yaxşırak qarar için künügüler okup kitəbiz. Künügüler bizning 39-cı bitdə yazılgan. Rabben, Rabbin, Rabbun, Habben, Habben, Berran, Berran, Cerran, Cerran, Messen, Messen, Keffen, Keffen, Mennen, Mennen, Sittin, Sittin, Sirrin, Sirrin, Hillin, Hillin, Hissin, Hissin, Agizzin, Agizzin, Birrin, Birrin, Durrun, Durrun, Zullun, Zullun, Ummun, Ummun, Huffun, Huffun, Burrun, Burrun, Kullun, Kullun, Mubyaddan, Mubyaddan, Musveddin, Musveddin, Musferrun, Musferrun, Muhmerran, Muhmerran,
مخضر مخضر مهتزا مهتزا مهتج مهتج منسد منسد مضطر مضطر مختص مستردا مستردا مستحب مستحب مستحل مستحل مستدلا مستدلا مستغد مستغد. Bugün bizning darsimiz shuni bilan tamam. Men sizni o'zimning kelasi darslarimda kutib qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.